Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Сабантуй гүзәленең исеме билгеле булды. Көрәш батырын быел кем котлар? Быел Чаллыда татар теленнән бердәм дәүләт имтиханы нибары бер укучы тапшырган. Ана телебезне яратучы кыз белән Римма Әхмәтова очрашты. Чаллыда хәләл язуы белән дуңгыз ите сатканнар. 7-нче поликлиникада шәһәр советының күчмә утырышы булды. Депутатлар кадрлар җитмәүе, ташламалы дарулар белән тәэмин итү, диспансеризация кебек җитди сорауларны карадылар. Чаллыда медицина ярдәменең сыйфатын үстерү буенча зур эш башкарыла. Узган ел мисалга 8 зурлар һәм 6 балалар поликлиникасы ремонтланды. Бу эшләргә 1,5 миллиард сум акча китте. Тик шулай да сәламәтлек саклау өлкәсендә хәл итәсе әйберләр бар әле. Хәбәрчебезгә сүз. Чаллыда бала туу күрсәткече 10%-ка кимегән, үлем күрсәткече бераз арта төшкән. Идарә башлыгы моның сәбәпләрен атады. В структуре смертности первое место занимает болезни системы кровообращения. Это 46,1%. Второе – это новообразование, 21,9%. На третьем месте травмы, которые составляют 8%. Анализ смертности показал, что имеется тенденция роста общей смертности главным образом за счет лиц старшего возраста. Халыкны диспансеризация узуга тарту эше актив куелган. Аңлату алып барганга күрә, социаль пакеттан баш тартучылар саны кими төшкән. Депутатлар идарә башлыгыннан ташламалы дарулар җитәме дип кызыксындылар. Есть федеральные программы, есть республиканские программы, на основании которых по заявке по оформлению документов и выделяются лекарственные препараты в государственной аптечной сети. Это в основном Татек, Медфарм, которые закреплены за каждым лечебным учреждением. Перебои, наверное, они есть, они бывают, не без этого. Белгечләр сүзләренә караганда, ташламалы дарулар бирүне берничә инстанция тикшерә. Этот вопрос контролируется самим врачом, участковым, допустим, контролируется заместителем главного врача, заведующим отделением, контролируется главным врачом, начальник управления здравоохранения, контроль у Министерства здравоохранения, есть отдел фармации. Бүгенге көндә шәһәрдә табиблар җитми, тәэмин ителеш нибары 57%. Белгечләрне җәлеп итү эше алып барыла әлбәттә. Мисал өчен, узган ел шәһәргә читтән 24 белгеч килгән. Аларның торак мәсьәләсе хәл ителә. Алда торган бурычлар яман шиш авыруларын кисәтү, медицина хезмәтен һәркем өчен ясау, яңа микрорайоннарда, Сидоровкада табиб офислары ачу. Римма Әхмәтова, Гүзәл Шәһәпова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Татарстандагы да булмаганы хәле Чаллы предприятиесе хәләл сүзе язылган стикер белән дуңгыз ите чыгарган. Халык бу продуктны күреп интернетка фотолар куйган. Бүген Чаллы мясо компаниясе вәкилләре әлеге хәлгә аңлатма бирделәр. Бу фотолар интернетта берничә көн элек чыкты. Кибет киштәләрендә хәләл дип язылган карбонат һәм дуңгыз ите сатыла. Халык аптырашты. Җанҗал буенча Татарстан дине нәзарәте тикшерү үткәрергә керешә. Һәм итнең Чаллыда чыгарылганын ачыклый. Маркетологи разработали данный стикер, и он как пробный шаг получается. Была заказана продукция, на ней была размещена данная этикетка и выпущена. Это была одна партия. Тикшерү узган хәләл ризыкның айрым үз тамгасы була. Шау-шу куптарган итте андый тамга тормый. Карбонат хәләл була алмый. Менә шушы рекламный стикердагы булган менә татарский трио хәләл дип тә бу хаталану. Хәләл икәнлеген белдертә менә шундый значок. Карагыз. Менә ул шундый булырга тиеш. Ул хәләл комитеттан коелган хәләл значок булып торадыр. Стикерме дип инде башка бер әйтәләрме? Әмма ул менә шундый булырга тиеш. Әлеге гаугалы ит кибет киштәләреннән алынган. Ул 140 кило булган. Хәзер аны юк итәчәкләр. Предприятие хәләл сүзен кертмичә итне яңача төрү юлын карый. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ул Такташ шигырьләрен ярата һәм татар телчесе булырга телим. Сүз 2-нче гимназияны тәмамлаучы Диләрә Юмангулова турында. Ул Чаллыда татар теленнән бердәм дәүләт имтиханы биргән бердән-бер укучы. Диләрәнең әтисе рус милләтеннән. Бу мәктәпне 9-нчы сыйныф укучылары арасында да татар теленнән сынау тоткан кызлар бар. Ана телебезне яратучы балалар, аларның укытучылары белән хәбәрчебез Римма Әхмәтова очрашты. Диләрә татар теле буенча дәүләт имтиханында 64 балл җыйган. КФУның татар филологиясына керергә әзерләнә. Укытучысы белән шул хакта сөйләшәләр. Кыз һәр кеше туган телен белергә бурычлы дип саный. Үзем өчен, үземнең гаиләм өчен, үземнең балалар булгач, ирем булгач, алар белән татар телендә сөйләшү, татар телен үстерү өчен булды. Татар теле ул һәр чак кирәк. Ул татар теле булсынмы, инглиз теле булсынмы, кеше үсәр өчен
телләр кирәк һәм без Татарстанда яшибез. Безнең өчен ул иң кирәкле тел дип мин уйлыйм. Татарстанда яшәмәсәк тә барыбер бик матур тел, аның тарихы зур. Хәзер мәктәптә татар тел дәресләренең саны күп түгел, әмма ана телен хөрмәт иткән Такташлы сөйгән укучы өчен бу киртә түгел. Иң яраткан шагыйрем шундый яратам. Аның Мукамай шигырене берничә көн элек кенә искә төшергән. Я берничә ел, белмим. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахры мәңге оныта алмамын. Тамбов урманнары арасында усак яфраклар шавыгын. Мин татар телен бүгенге көндә мәктәпләрдә мәҗбүри укытылырга тиеш дип саныйм, чөнки ул тел һәрбер милләтнең теле өйрәнелергә тиеш. Икенче гимназиянең 9нчы сыйныфлары арасында исә татар теленнән 4 кыз имтихан тапшырган. Өчесе 4легә, ә берсе 5легә 100 балл җыйган. Татар теле минем уйлавымча бик кирәкле тел дип уйлыйм, чөнки татар теле бөтен җирдә кирәк булачак. Берәр сәяхәткә барсаң да, татар теле бик кирәк. Мәсәлән, Төркиягә барсаң, татар теле бик кирәкле булып чыга. Һәм гаилә корыр өчен бу тел бик кирәкле дип уйлыйм. Мөгаллимәләр әйтүенчә, кызлар татар телен предметлар саны киметелгәнчә кечкенәдән яхшы үзләштергәннәр. Шуңа күрә нәтиҗәләр дә әйбәт. Бу мәктәпнең татар теле буенча имтихан нәтиҗәләре республика күрсәткеченнән дә югарырак. Татар гимназиясы буларак балаларның татар теленнән имтихан сайлануы башка мәктәпләр өчен дә үрнәк булырга тиеш. Чөнки татар теле дә башка телләр белән тигез дәрәҗәдәге фән һәм аның да эшләнгән калыплары бар, бәяләү критерийлары бар. Балалар курыкмыйча бу фәннәрдән имтихан сайласалар, бер дә алар өчен начар булмас дип ышанып әйтә алабыз. Рим Әхмәтов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шалы Сабанты шибәренең исеме билгеле булды. Концертлар залында Сабанты гүзәле бәйгесенең йомгаклау өлеше узды. Анда 11 кыз көч сынашты. Аларның күпчелеге шалы студенткалары, араларында Шәфкать туташы актриса һәм оешма хезмәткәре дә бар. Быел бу матур конкурс 25нче мәртәбә оештырылды. Тулырак хәбәрчеләр бездән. Тиздән сәхнәгә чыгасы кызлар дулкынлана. Алар бу көнгә 2 ай әзерләнделәр. Җыр, бию, матур сөйләм, модель сәнгате буенча мастер-класслар булды. Ул минем кичкенәдән хыялым, инде бәләкәйдән бирле күреп үстем. Чөнки бу конкурс миннән дә өлкәнрәк. Ниһаять, мин бүген шул сәхнәдә хыялым тормышка ашты. Бәйгедә катнашу өчен иң беренче таләп әлбәттә ана телендә камил сөйләшү. Халкыбызның тарихын, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен белү һәм хөрмәт итү. Тагын табигый матурлык һәм сәләт. Быел Сабанты гүзәле 25нче тапкыр үтә. Юбилей финалына беренче катнашучылар һәм оештыручылар да чакырылган иде. Татар кызы менә шундый булырга тиеш дип сәхнәдән күрсәтү максатыбызны. Ул итәгатьле дә, шая да, укымышлы да, киләчәккә өметле дә, узганны хөрмәтли дә торган, әти-әнисен зурлый, тамырларын барлый торган, менә шундый кызлар булырга тиеш татар кызлары. Кызлар барысы да яхшы чыгыш ясады. Һәр берсе аерым номинациядә җиңеп тә чыкты. Төп бүләккә Сабанты гүзәл исеменә татар драма театры актрисасы Гөлинә Минхаҗева ия булды. 23 июнь көнне Чаллы Сабантуеның көрәш батырын ул котлаячак. Рим Әхмәтова, Мәрәм Фәрүшина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән-имин булыгыз. Ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 19 по 24 июня в ДК «КамАЗа». При покупке 1 килограмма меда 1 килограмм цветочного меда в подарок.